төп максатыбыз халык иҗатын, үзебезнең традицион сәнгатебезне яшьләргә тапшыру механизмы эшли башлады. Без моңа һич тә ике фикердә түгел, без бик сөенәбез һәм горурланабыз. Яшьләр туган мәдәниятка тартыламы? Әлбәттә, матур иттереп күрсәтсәң, тартыла. Чөнки бүгенге көндә төрле этник төркемнәр бу җир шарында үзләренең мәдәни йөзләрен саклап калырга тырыша. Керәшеннәр дә бу процесстан читтә тормый, алар да шулай ук тырыша. Һәм дә менә фестивальдән күренгәнчә, моның уңышлары, нәтиҗәләре дә бар. Керәшеннәр татар милләтен формалаштыруда искиткеч тирән мәгънәгә ия булган роль уйныйлар. Чөнки халкыбыз күп әйберләрне югалткан, тамырларыннан шактый аерылган булган. Керәшеннәрнең күңелендә, рухында менә шушы борынгылык хисләре, борынгы әһәңнәр нык сакланып калган. Бу нык күренә, сизелә. Әлбәттә, шушы чорда бүтән халыклар аркылы кергән матдәләр дә күп күренә. Ләкин шулар арасында борынгылык, тамырлар белән бәйләнгән әйберләр дә шактый